Сәлам, эфирда яшьлек тавышы һәм мин Зөлфия Гыйльметдинова. Ниһаят, җәй дә якынлаша. Җәйгә кадәр нибары бер адна вакытыбыз калып бара. Күптән түгел генә гөрләп май бәйрәмнәре дә узып китте. Димәк, бәрәңгеләр утыртып, дуслар белән күрешеп өлгергәнсездер дип уйлыйм. Ә менә җырчыларыбыз май бәйрәмнәрен ничек үткәргән һәм нинди кызыклы хәлгә юлыккан, хәзер барысын да ачыклыйбыз. Яшьлек тавышында без бүген Илнур Муллагалиевның клибын соңгы тапкыр карыйбыз. Шулай ук алдагы иҗат елында сиңа уңышлар һәм яңа клиплар телибез. Син кояшы минем тормышымның, синнән җылы нурлар аламын. Якты ай караңгы төнемнең, адашмыйча шуңа барамын. Мин туганым сине яратам, синең өчен диеп җан атам. Бергә булсак сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Мин туганым сине яратам, синең өчен диеп җан атам. Бергә булсак сагыш тарала, җилдә кермәс безнең арага. Хит-парадыбызның яңа йылдызын каршы алырга әзерме? Димәк, карыйбыз һәм тавышлар бирәбез. Biz yaşakta günler matурлар иде. Суның яры, ярның талы, кышның кары бар иде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Сулар килә, турбалардан тал күренми һич кайда. Бер йомарларга кар күренми һич кайда. Яшь чакта, без яшь чакта, кем хәтерли дөньяның? Суы ярсыз, яры талсыз, кышы карсыз булганын. Яшь чакта, без яшь чакта, кем хәтерли дөньяның? Суы ярсыз, яры талсыз, кышы карсыз булганын. Хәзер менә яр каяда, тал каяда, кар кая. Әллә үзем, әллә күзем, әллә дөнья картая. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Яшь чакта, без яшь чакта, көннәр матурлар иде. Әллә күзем, әллә үзем, әллә дөньям үзгәрде. Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Әмма хәзер ни гаҗәптер, ни сәбәптер күзләргә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Ям күренми әллә күзләр, әллә кемнәр үзгәрә? Айгөл
бәйрәмнәрне туганнары, якыннары белән бергә бакчада күмәкләп бәрәңге, яшелчәләр, җиләк-җимешләр утыртып, тәмле бәлешләр белән сыйланып үткәргән. Тапшыруыбызга килгәндән, онытырга кирәк үткәнне җыры белән Айгөл Закирҗанова янәдән безнең экраннарыбызда. Şey içesin mi olur? İçemeliyim ben. İyi mi hangisi olur? Sen de yasın mısın şey? Ne oğlum? Sahneye de gerek bir tane. Sen gerek misin bir tane? Gürlevktey oğup bara yeşilik qorlı bızlı yılğa yarından Sin unutma minni qora күзләремә Kitip baram senin yanыңнан Yanarsın utlarda Alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde mini bulamam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Birge bulmasak da Sakla uyularında Bizning kirsiz ihlas yüne Minsiz ağır bulur Yaşavları jirde Unutturmam süyüküne Yanarsın utlarda Alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde mini bulamam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde mini bulamam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Yanarsın utlarda Iske alğan şokta Gözlerine dolur yaşların Diginde mini bulamam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Diginde mini bulamam Ayrılıda yollar Unuturga kirek ötkenni Unuturga kirek ötkenni Кемнәр әле безнең социаль челтәрләргә язылмады, тизрәк кереп язылырга киңәш итәм. ТНТ телеканалының иң кайнар яңалыкларын Instagram челтәрендә, Контакт челтәрендә һәм YouTube каналында күзәтеп барырга мөмкин.
кер, кара һәм уен конкурсларда катнашып, бүләкләр от. Әйдә. Әйдә. Исеңдәме иркәм җир читенә, китәргә дә әзер идең син. Шул сүзләрең өчен яраттым да, иң кадерле кешем хәзер син. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җирләргә китеп адашулар, кирәк түгел йөрәк күтәрмәс. Ышанычлы бит ул безнең сөю, күңелләргә җилләр үтәлмәс. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Без булмаган җирдә гөлләр башка, башка төрле сайрый кошлары. Кирәкмәсең мәхәббәтне сынау, яннарымда гына бул барып. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Мәхәббәтне сынар өчен генә, кирәк түгел ерак китүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Җитә бары җаның тәнең белән, бер-береңне якын итүләр. Бер-береңне якын итүләр. Чираттагы җырчыбыз май бәйрәмнәрендә башта җир җимертеп, бакчада эшләгән, аннары туйганчы шашлык ашап, әти-әнисе белән бергәләп рәхәтләнеп ял иткән. Һәм бик дөрес эшләгән. Чөнки 2020 елда кем эшләми, шул ашамый диләр. Әйе, сез Зарина Асылкаева турында. Җырчы кызыбыз янәдән лидерлар исемлегендә һәм чәчәкләр җыры белән безнең экраннарыбызда. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, һауларын, кызылын, акларын. Минем бит җаныма үрелеп, наз көтеп тилмергән чакларым. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен билгесе. Чәчәкләр бүләк итсин миңа, булса да аларның төрлесе. Гөлләрдән үрелсен язмышлар, гөлләрең сөюен
Şeşekler bule gitsin mina, şeşkege şeşkeler sıngarım. Yüreğin üşüse sağışta, min sina жылымны urarmın. Şeşekler bule gitsin mina, bulsa da alırның türlüsün. Güllerden örülsün yazmışlar, güllerin süyün bilgisin. Şeşekler tisula demesin, altında boylıkta bir günlük. Güllerin getirgen mehabbet, şeşekli süyün ömürlük. Şeşekler bule gitsin mina, bulsa da alırның türlüsü. Güllerden örülsün yazmışlar, güllerin süyün bilgisi. Şeşekler bule gitsin mina, bulsa da alırның türlüsü. Güllerden örülsün yazmışlar, güllerin süyün bilgisi. Şeşekler bule gitsin mina, bulsa da alırның türlüsü. Güllerden örülsün yazmışlar, güllerin süyün bilgisi. Güllerin süyün bilgisi. Татьяна Ефремова вакытын юккагына әрәм итмәгән. Башкалар үз изоляциядә яткан чагында ул сөйдерәсең җырына клип һәм сугыш җыры җырына тезмә төшергән. Әле бу гына түгел, тиздән аның өр-яңа җыры дөнья күрәчәк. Бөек җиңү көнен бәйрәм итү көтелгәнгә караганда күпкә нәтиҗәлерәк үтте ди ул. Яшьлек тавышында да шулай ук нәтиҗәле урыннар яулыймы, юкмы? Хәзер бергәләп ачыклыйбыз. Gülüm akşanın şeşkeleri, gözlerimde sihirli. Ezlim dala almayım, yüreğin ersejitmi. Seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, hislerimde sönülür. Yol taptı bir rengine, yüreğim özgülene. Bari sen deyip güne, seydiresen, giydiresen, seydiresen, giydiresen. Otan alıp, suya salıp, gönlüme yem biresin. Ömrümne bağışladım, daraldı sağışlarım. Seni görgen günden birle, eğlendi bir başlarım. Seydiresin, giydiresin, seydiresin, giydiresin. Otan alıp, suya salıp, yüreğimini yaşadesin.
май бәйрәмнәрен өйдә, гаиләсе белән үз изоляциядә уздырган. Тәмле ризыклар пешердек, кино карадык, мунча кердек, уйнадык, көлештек, ветераннарны телефоннан котладык, бакчаны тәртипләп, яшелчәләр утырттык ди ул. Менә шулай тыныч кына ялларын үткәреп, Арсен Камакаев янәдән эш тәртибен җайлап, яшьлек тавышының үрләрен яулый. Min sağınam seni canım, uyuman çıkmışsın minim. Seni bigrek nek yarattım, matur jimişim mehabetim. Seni kurası kile, sen milanı kirek. Gönlüm canım seni özley. Biz birge bulganda baxtli iki yürek, senden başka yaşayamam. Aranı mehabbetsini Yiraktan qaytası kile, birge bulu o'zi baxt. Yürek türünde singine, seni kurası kile, sen milanı kirek. Gönlüm canım seni özley. Biz birge bulganda baxtli iki yürek, senden başka yaşayamam. Biz birge bulganda baxt, sılov ham yaşav jengilrek. Kuch bera bizga mehabbat, birge matur yaşav rahat. Seni kurası kile, sen milanı kirek. Gönlüm canım seni özley. Biz birge bulganda baxtli iki yürek, senden başka yaşayamam. Май бәйрәмнәрендә Альбина Кармышева әлбәттә әти-әнисе янына авылга кайткан. Рәхәтләнеп ял иткән, мунча кергән, кызы белән сугышка багышланган җыр яздырган. 9 майда онлайн концертта катнашкан. Әмма бәрәңге турында бер сүз дә әйтмәде. Утыртканмы, юкмы, бакча эшләре белән гомумән шөгыльләнгәнме? Монысы безнең өчен билгесез. Seni yaratam, tövge körgəndəgə şikəllə. Janda bulğan mındı məxəbətnin, sürülüə anın ikələ. Minəli də bitsini yaratam, tövge körgəndəgə şikəllə. Janda bulğan mındı məxəbətnin,
məxəbətnən sürülüə anın ikəli. Синен белән бергә булыр өчен барлык сынауларга әзермен. Шушы якты мәхәббәтем өчен күпме кирәк сине көтәрмен. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Барлык уйлар, барлык хыялларым алып бара синең яныңа. Бу дөньяда синсез яшәсәм мин тынгы таба алмам мой җаныма. Мин әле дә бит сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Худайыма рәхмәт әйтеп һәр көн уянамын иртән йокыдан. Мин көчле дә очар канатлы да, янәшәм дә син булудан. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Мин сине яратам, тәүге күргәндәге шикелле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Җанда булган мондый мәхәббәтнең сүрелүе аның икеле. Сүрелүе аның икеле. Алсу белән Ләйсәннең дә май бәйрәмнәре күңелле үткән. Бакча эшләре бер дә сагынырга бирмәгән. Бәрәңге утыртканнан соң әлбәттә кайнар мунча, тәмле ризыклар, туганнар белән күрешү һәм гаилә белән аралашу. Минемчә, май бәйрәмнәре нәкъ шулай үтәргә тиеш тә. Афәрин, бүген чираттагы баскыч сезнеке. Күпне эзләгән кешене әйтәләр
Ландышның май бәйрәмнәре туган көннәргә бай булган. Тәмле ашлар, камы, ризыклары, тортлар пешереп, төрледән-төрле уенчыклар, матур киемнәр белән оныкларын куандырып, табигатьнең яшеллеккә күмелгән чагына хозурланып, саф һавада йөреп, самокат белән велосипедта чабып, бергәләп туганнары белән ял иткән. Инде хәзер яллардан соң эшкә керешеп, яңа җырлар иҗат итү өстендә эшли башлаган. Яшьлегебез язларында утырдык без пары миләш. Кәлгешләрдә кызарды күк, син миңа сөйәп дигәч. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пары миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пар миләш. Бакчадагы пар миләшләр ястар саен чәчәктә. Ал чәчәктә яңа бәхетләр, көтсеннәр киләчәктә. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пар миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пар миләш. Кызыл миләш тәлгечләрен бергә җыйдык көзләрдә. Безнең сөю чагылдыра, наслар тулы көзләрдә. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пар миләш. Син өзелеп сөйгән ярым, иң ышанычлы сердәш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пар миләш. Сөюләргә шаһит булып, чәчәк атап пар миләш. Чәчәк атап пар миләш. Алдагы җырчыбызның май бәйрәмнәре бик матур, җылы һәм кояшлы булган. Җылы көннәр белән файдаланып, гаиләсе белән авылга кайтып, әти-әнисенә бакча эшләрендә булышкан. Табигать кочагына чыгып ял итәргә дә онытмаган. Ел саен мин май аен шатланып, түземсезлек белән көтеп алам. Май ае белән матур бәйрәмнәр килә, көннәр җылыта, табигать уяна һәм бөтен дөнья яшеллеккә күмелә ди ул. Әйдәгез үзен бирегә чакырып, без дә җылы карашларыбызны бүләк итик.
илләргә таралган безнең татар милләте саклаганнар үз телен аңлап аның кыйммәтен күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз туган илем Татарстан горурлык белән әйтәм якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Булдырабыз бу эшләр яхшырсын өчен тормыш бердәмлектә безнең көч читтә калмаска тырыш күпме газап кичергән газиз татар халкыбыз туган телне сакларга һичшиксез дә хаклыбыз туган илем Татарстан горурлык белән әйтәм якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә якты булыр киләчәк татарлар булса бердәм ишетсеннәр барсы да без булдырабыз без бергә Хезмәте каты булса да, җимеше татлы була. Утырткан яшелчәләрегез уңышлы гына үсеп, гаиләгезне тукландырырлык булсын. Балаларыгызны да ашаганы белән мактанмаска, эше белән мактанырга өйрәтеп үстерегез. Бүгенгә яшьлек тавышын йомгаклар вакыт килеп җитте. Сезнең белән 1 сәгать дәвамында булдым мин, Зөлфия Гыйльметдинова. Мин дә киттем, кыярларга су сибеп керәм. Исән сау булыгыз. Пока-пока.